Bugün benim üzümnün de allı bir zor beyramim dostlar. Ol da bulsa, yaktı dünyaga benim gaziz feriştem, yaratkan aniyim, Rasime Osman kızı Nasırovanın tuğan günü, Әнкәй. Bugün bar balağınıkların jıyılıp sina izgi tileklerini bu selam arkalı da yıllısыбыз kile. Atna ortasına doğru kilse de, bugün biri biz de kalmışa senin yeneşene jıyıldık. Üç kızın yeneşesinde kiyevlerin, anıkların da Әнкәй. Әлі йортқа килеп кермәгән, инде борынга тәмле аш исләре, өй җылылыгы килеп бәрелә. Ишекне ачсаң, намазлыгы өстендә тын килеш Әнкәй намаз укый. Шушы күренештән дә олырак бәхет юк безнең өчен. Мин төнлә ятам да, Худайдан сиңа саулыклы гомер сорыйм. Иртә уянам да, WhatsAppка кереп син җибәргән хатны укып, тавышыңны ишетеп, Аллага шөкер дип көнемне башлыйм. Балалар өчен олы бәхет исән-сау Әнкәйнең ягымлы тавышын ишетүдер. Сөйекле без, бүген туган көнең белән котлап, бар кылган яхшылыкларың өчен рәхмәт укыйбыз. Әле ярый син тугансың да, безнең әни булгансың. Баланыкларың да түбән генә алдыңда башыбызны иеп рәхмәт дибез. Без сине бик яратабыз һәм кадерлибез Әнкәй. Әле тагын озак еллар туган йортыбызның утлары сүнмәсен иде. Кыяш җылысына җыелгандай сыенабыз әни яныңа. Тормыш ямен, матурлыгын тыйып, яшәми, яшә тагында. Кайткан сайын синең яннарыңа кылач җәеп каршы киләсең. Мең рәхмәт әни тәрбияңә, безнең өчен һәр чак кирәксең. Сәламәт бул, озак еллар яшә, балкып торсын синең йөзләрең. Кайгы күрми, шатлык куанышта үтсен синең килер көннәрең. Котлы булсын әни туган көнең, матур булып атсын таңнарың. Рәхәт яшә, игелеге төшсен син үстергән һәр бер балаңның. Әнкәй, теләкләребезне дәвам итеп, матур җырда юллыйбыз. Кабул итеп алайда. İpi salır üçün iş kızı Kapkalar, aşıklar, terezede utlar Bəxit Ənkəydə sin bulu Kapkalar, aşıklar, terezede utlar Bəxit Ənkəydə sin bulu Бәхетле сәгатьләр Әнкәй кочагында онытылу Ни кадәрле терәк, ни кадәрле кирәк Туган өйдә Әнкәй син булу Ни кадәрле терәк, ни кадәрле кирәк Мин кайтканда көткән син булу Яшәүгә дәп бирә, бу тормыш